Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бераз гына булса да чын җәйге челләрне күреп өлгергән идек. Мондый җылы майның бер гасыр күзәтелгәне булмаган дип язып чыктылар. Булса булар, бөек җиңү бәйрәмен пәлтә, курткалар киеп үткәрергә ияләнеп беткән идек инде. Артык кызу көннәрнең ахыры хәвефле тәмамлана гадәттә. Монысында да нә, Зәй районы Шипка авылында тавык йомыркасының сарысы зурлыгында боз яуган видеоларны социаль шелтәләрдә шактый күзәттек. Боз явып үткәннән соң болыт ишелеп кенә төшкән диярсең. Кырдан язга ташу чорында да ул кадәр суакмагандар. Ширмешән районының Иске Үтәмеш авылы урамын тутырып аккан суны да төшереп алганнар. Шәшүлекләрне эшләгәндер. Хәтта утыртылган бәрәңгене агызган урыннарны да күрергә була иде. Табигатьнең кодрәте зур җәмәгать. Ниндидер 15-20 минут вакыт эчендә дә су басарга мөмкин икән. Элек кара булыт күренсә, әби бабайлар юкка гына хәвеф-хәтәрсез явып үтсен дип теләмәгәндер. Синоптиклар киләсе атна дәвамында температура 13-15 градустан артмас дип фаразлый. Бераз яңгырлар да явачагын хәбәр итәләр. Бүгенге чыгарлышта Бөртеклеләр чәчү тәмамлану алдында. Хәзер үсемлекләрне саклау мөһим. Авылларда сыер саны кими. Сөт бәяләренең түбән булуына лейкоз авыруы да өстәлде ди Олы Салтык авылы халкы. Укып өйрәнгән белемне хезмәт белән ныгыту кирәк. Аграр университет студентларын кырга озата. Мәктәп укучылары галәмне үзләштерә. Казанда авыл балалары өчен махсус конкурс оештырылды. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бөртеклеләр чәчү тәмамлану алдында. Ниятләгән мәйданнарның тагын 9%-ында чәчәсе калды. Эшне бераз яңгырлар тоткарлады. Әмма игенче моңа уфтанмый, киресенчә куана гына. Явым-төшемнәр бик кирәк иде. Аңарча Зәй, Норлат, Буа, Балтач районнары бу эшне төгәлләп тә куйды. Кама тамагы бөгелмә игенчеләренә шактый тырышасы бар әле. Чөнки алар 70%-ка якын мәйданда гына чәчүне башкарган килеш. Көннәр җылы торганда күп еллык үләннәр дә шактый күтәрелде. Быел яз иртә килгәнлектән пешәнгә төшү өчен июнь аен көтмәскә дә мөмкиннәр. Һәр хәлдә Рацин шәле хуҗалыгы белгечләре шулай фаразлый. Яңгырларга тикле биредә соңгы гектарларда бөртеклеләр чәчәйделәр. Авыл хуҗалыгында һәр эшне үз вакытында башкармасаң, калганнары үкчәгә басып килә. Өлгерә алмаска мөмкинсең. Рацин шәле хуҗалыгында сабан культуралары чәчеләсе соңгы кырда эш бара. Куәтле чит ил тракторы белән чәчү комплексын иярләгән Райдаш Гыйләҗевнең тәҗрибәсе зур. Аның комбайнчы ярдәмчесе булып эшли башлауына да 43 ел вакыт узган. Шуннан бирле техникадан айырылган юк ди. Касимсутта, Беларуста менә соңгы тракторлар 10 ел инде Нефонтта. Аллага шөкер, бөтен удобствосы бар. Эшләр өчен бик әйбәт. Быел авыррак килде. Салкыннар булды. Башта аннары менә кисәк кенә җылытып җибәрде. Хәзер җирнең өсте өлгерде, астында дым күп. Шулай ашавы хәтлек җирләрне чәчеп, эшкәртеп йөрибез инде. Чит ил тракторына чәчү комплексына эш нормасы да шактый куела. Әмма мондагы егетләрнең ул нормага карап торырга вакытлары юк. Чәчү белән урып җыю чорында вакыт белән исәпләшеп тормаганнар бит электә. Норманы үзебез куябыз инде. Намус дигән нәрсә куябыз. 100 гектарда чәчмичә кайтмыйбыз инде. Напарник Жуков Вячеслав Анатольевич менә 2нче ел аграр лицейда укый, минем белән эшли инде. Акыллы, әйбәт малай, толковый. Тырышабыз инде. Ул да хәзер жал иттерә дип әйтим инде. 100 гектар монда арпа чәчәбез, илетне арпа. Шуның белән чәчүне тәмамларбыз дибез инде, Алла үсә, үзебезнең хезмәтне көтәсе кала инде. Тишелеп чыкканын көтәбез инде, яңгырларны көтәбез инде. Авыл халкы шулай бит инде. Күккә карап, гомер үтә инде безнең. Рацин шәле хуҗалыгы техник культураларга да битараф түгел. Табышы күп дигән сылтау белән бөртеклеләрнең мәйданнарын киметмәгәннәр анысы. Юкса кайбер районнарда шул ук көнбагышны күбрәк мәйданда чәчеп, күзен җыеп алырга өлгермәгән елларны да күрдек. Кирәкле күләмдә генә ансында, мысында, чөнки инде ул майлы культуралар алар соң көнбагыш рапс, алар бит кукуруз бөртеккә бик соң алына торган рискобндар үсәткәндә инде культуралар, шуңа күрә без аның артыгын түгел, менә 350-400 гектар күләмендә генә чәчәбез. Бу куган шикелле итеп кумыйбыз артык. Быел язгы кыр эшләренә алдан керештеләр. Шул ук шәлелеләр дә узган ел чәчүне 6 майда гына башлаган булган. 15 майга сабан культураларын чәчү тәмамланган да инде. Язның үзенчәлеге дип кырларның тигез өлгермәвен әйтәләр. Кайберләрен ашъяулыклап чәчәргә туры килгән. Бүгенге көндә безнең зерновой клин бетте. Бүгенге көндә безнең калып бара шул техник культуралар инде. Техник культуралар шул рапс һәм көнбагыш
и аннан пропашная культура кукуруза. Дөрес, соңгы атналардагы кызу көннәр игенчене борчуга салган иде, чөнки бер гасырдан артык май башында андый исселек күзәтелгәне булмаган диләр. Җылыда яңа тишелгән үсемлекләрне юк итүче корткычлары да күпләп үрчиде. Бүгенге көндә критический состояние юк. Әйтәсем килә, бүген чәчкән семена кич иртәгәгә уже бурын төртә дип әйтәсе килә инде. Уже жизнь идет. Җылысы бар, дымы бар. Бу көннәрдә яуган яңгырлар игенченең күңелен тынычландыргандыр мөгаен. Көннәре дә җиләсләнде. Хуҗалыкта терлек саны да аз түгел. Алар өчен 17 мең центнер силоз, синаш әзерләп куярга кирәк. Моның өчен бүген кукуруз чәчәләр. Безнең хуҗалыкта 1434 баш мөгез этлетерлек бар, шуның ичендә 510 савым сыеры. Без инде елдагыча күләмдә, җитәрлек күләмдә әзерләп килдек. Ел ярым запас белән, менә үткән елда әзрәк кенә корырлык үзен сиздерде бит инде. Шуңа күрә үткән елгы күләм әзрәк булды аз гына. Алдагы елгы запас белән без инде кышларны әйбәткән чыктык. Бу елгысы елда әле менә күп ел үләннәрдә әле чындыр әйткәндә бер өмт күрсәтмәй дип әйтеп, дөрес булмас. Әле әйтергә ялгышлык булар нәрсәдер дип әйтергә. Техникалар бик күпкә яңарса да кырда эшләү җиңелләрдән түгел. Шуңа да авыл кешесе андый эшләргә алдан әзерләнгән. Изге Рамазан аенда ураза тотучылар да бар, субханаллах. Әлбәттә, алар бу хакта сөйләргә яратмый. Ашлама чыгаручы, төяүче Фәнискә Аллаһ үзе чыдамлык бирсен. Тырыша инде. Аңа җиңеллек кыларга тырышабыз инде. Җомгаларга үз машиналар белән җибәрәбез шунда, шундый рәхәтләр инде. Җавит дибез инде. Рацин шәле хуҗалыгы 8000 гектардан артык җир эшкәртә. Шуның яртысына бөртеклеләр чәчелгән. Уҗым культуралары биредә дә бераз сынаткан. Нигездә арышлар зыян күрде ди белгечләр. Ә көзге бодай кырлары яхшы кышлаган. Тукландырганнан соң тамакланып, матур булып үсеп киткәннәр. Үткән ел пар җиренә чәчелгән, алдагы елны монда кымбагыш иде безнең. Аллага шөкер, иң әйбәт басуларның берсе дип әйтергә була. Безнең көзге бодайларның 80-90% шундый күләмдә, шундый дәрәҗәдә дип әйтик. Безнең бераз гына инде борчуга салды арышлар. Әлегә һава торышына моңзар юк. Чәчкәннәре тигез шишелеш бирә. Димәк, хәзер аларны саклап үстерү төп бурычларның берсенә әверелә. Ничек кенә күңелне төшермәсен, статистика мәгълүматлары белән килешергә мәҗбүрбез. Авылларда сыер саны кими. Моңарчы без моның сәбәпләрен сөткә бәяләренең арзан булуы, терлек азыгын сатып алу белән аңлата идек. Хәзер буларга мөгезләре терлекләрдә күзәтелә торган лейкоз чиридә килеп кушылды. Элегрәк бу авыру әллә булмаган, әллә аңа артык игътибар итмәгәннәр, ул хакта сүз куертылмады. Соңгы берничә елда таможня берлеге керткән таләпләр авыру сыерларның сөтен бары кайнатып кына кулланырга куша. Ветеринария хезмәткәрләре тарафыннан язгы чорда авыллардагы 190 мең баш мөгезле эретерлек тикшерелгән. Шулар арасында 522 сыер лейкоз авырулы дип табылган. 22 меңнән артык сыер шушы авыру билгеләрен йөртә икән. Алар бүген ул кадәр үк куркыныч тудырмаса да, андый сыерларны төп көтүдән аерырга киңәш ителә. Чөнки шир сау сәламәт терлеккә дә югарга мөмкин. Сыерыңда лейкоз авыруы табылса, нишләргә? Андый терлекне иткә тапшырырга һәм аның урынына сәламәт тона яки сыер алырга. Шул очракта хөкүмәт чыгымның 70%-ын каплый. Бу эш артык катлаулы түгел. Аның ничкәлекләрен киләсе язмада аңлатып карарбыз. Мин ялда хәзер 2 ел инде эшләмим. Ирем менә пенсия алды яшендәе, бензовозда эшли, әле һаманда эш биргәннәр юк, бензовозны төзәтеп чәчәк шикелле ясап куйды. Эш юк, бензин, сәләрке юк, шуңа күрә эшсез утыра инде иде. Камытамагы районы Олы Салтык авылында эш юк. Төп керем чыганагы шул терлек асраудан диләр. Шуңа да яшьләр калмый, тизрәк шәһәргә китү җаен карый икән. Малны да нигездә өлкән буын асрый. Әнә шулай әкрен генә авыл олыгая. Бөтү ягына таба бара, шуңа күңелләренә. Менә гөрләп торган шушы 2 этажлы мәктәптән башлана инде ул безнең шундый матур Туфан аби ярдәм белән салынган мәктәп булды инде ул. Бер җирендә бер сызыгы да булмаган мәктәп бүген көндә ябылу алында тора. Башлангычта 3 класска 6 бала укый, белмим быелга каламы юкмы. Дирегәр шуңа. Менә бу 11 еллык мәктәп булган, аннан 9 еллыкка калдырганнар. Укучылар саны 34-тән дә кимегәч, башлангыч мәктәп итәргә мәҗбүр булганнар. Хәзер 6 бөртек укучы белем ала биредә. Фермасы мәктәбе бетсә, авылның киләчәген күз аллавы да кыен. Моңарчы Олы Салтык халкы күпләп мал асраган. 2 ел элек кенә авыл көтүенә 180ләп сыер чыга иде дип искә алалар. 4 чират көтү көтәдерик. Хәзер 3кә калды. Менә беренче көне безнең 9 май көне көтү чыкты. Тәк кенә бер кызыксыну исәпләдем. 76 сыер калган. Менә беренче көне көтү чыкты инде, чыгармаганнар да бардыр. 100гә дә тулмый торгандыр дип уйлыйм хәзерге вакытта.
Узган ел ветеринария белгечләре тикшергәннән соң сыерларда лейкоз чире барлыгы ачыклана. Ул вакытта авыл халкы моңа бик әһәмият тә бирмәгәндер. Быел яз бу нәтиҗә тагын кабатлана. Хәзер авыл кешесе аптырашта. Санитарный деген хәбәр килде безнең сыер турында. Без икенче мәртәбә анализ бирдек. Менә четверг көне инде билгеле булачак. Бик күп сөтле сыер, 4-не генә без алаган яшь сыерыбыз, шуңа карап торадыр, чөнки безнең нәрсә инде кырым хәзер бер минем пенсия, ирмә эш юк, колхоздан акча юк ветеринарга, минем бер пенсиягә яшибез. Әлеге дә баягы шул сөт акчасы да хәл түгел. Безнең районны беләсездер инде, иң әз сөт түләүче безнең районы. Менә 16 мил тиеннән алдык әле апрель башына. Ну шуңа да риза инде. Әзрәк теге хайванны күбрәк асрасаң, күмәккә 15 көннән 15 көнгә акчасын бирәләр. Түләүләргә җитә, шунда ярап куя. Хәзер бу сыер да бетсә, белмим нишләргә. Беренче таләп авыру сыерны төп көтүдән аерып куярга. Юкса ул сәламәт малны да зарарларга мөмкин. Шир үгез аша да күчә ала диләр. Шушындый кояшлы матур көндә сыерны абзарда яткыруу да кыен бит. Урында юк инде, аны кая куярга хәзер нәрсә. Арканнарга да урын лейкозны бит аерып әйтмиләр. Абзарда кычкырып ята инде. Үләп тә куябыз инде хәзер икебездә өлкәнәйбез. Балалар урнашып бетте. Икәү генә калдык. Авылда күп кеше икәү генә калды инде, берәү калганнар да бик күп хәзер. Битү ягына бара. Лейкозга тикшерү нәтиҗәләре буенча Балташ, Саба, Алабуга, Сарман районнарында терлекләрдә авыру күзәтелмәгән. Ә менә иң күп авыру сыерлар Нурлат, Яңашишмә, Лениногорский, Мамадыш һәм Камытамак районнарында. 190 меңгә якын ремегезе терлек лейкоз авыруына тикшерелде. Шуларның республика буенча 22 меңнән артыграк баш саны рит буенча инфекцияле булып санала. Нәтиҗәсе һәм инде авырту булып, ген больной булып 30,522 сыер шәхси хуҗалыкта чыкты больной. Әгәр авыл кешесенең сыерында лейкоз авыруы табылган икән, алар ветеринария хезмәте биргән белешмә нигезендә авыл җирлегенә гариза язарга тиеш. Хөкүмәт ярдәме алуның тәртибе шул. Экспертиза нигезендә гаризаны авыл советына яза, авыл советы шул вакытта үзенең адреслары белән, реквизитлары белән һәм дә инде авыл хуҗалыгы идарәсенә, районның авыл хуҗалыгы идарәсенә тапшырырга тиеш менә шу документларны. Һәм дә инде терлек алып субсидия алган чиракта инде ул үзенең обязательствосын язарга тиеш. 5 ел эчендә ул терлекне суймый асырым дип. Олы Салтык авылы җирлегендә барлыгы 28 сыерда авыру табылган. Җирлек башлыгы авыл халкын җыеп аңлату эшләрдә үткәргән. Хәзер авыру терлекне сугым цехлары аша иткә тапшырырга кирәк. Аннан соң авыру булмаган тана яки сыер табу зарур. Иң кыены шул малны сатып алырга акча табуы. Хөкүмәт син терлекне сатып алганнан соң гына 70% чыгымны каплый бит. Әле Камытамагында мал чалу урыны да юк. Аны күрше районнарга илтергә кирәк икән. Кесемәрат хуҗа дигән фермерлык кооператив оешты. Менә быелгысы елны безнең хәзер документлар өстендә эш бара. Алар грантта катнашып, менә шушы әйтеп киткән убойны пункт һәм переработка сөткә оборудование куйдыру. Ул яктан эш бара. Быелгысы елны ала берсә убойны пункт районда булыр безнең. Районда кооператив оештыруның мөһимлеге моның белән генә шикләнми. Сөт җыючыларга сәламәт көндәшлек булдыру зарур. Чөнки Камытамак районында сөтне бик арзаннан җыялар. Кыш көннәрендә дә сөтнең литры 18 сумнан артмаган. Апрель аена 16 сум 50 тиеннән түләгәннәр. Кеше бит чамалый, күрше районнарда күпмедән җыйганны да сораштыра. Район җитәкчелеге бу хакта ныклы бер карар кабул итәргә бурычлыдыр. Танышып җиргәндә кеше Шаңлы дигән авылда менә шәхси хезмәткәрләр анда Атилуллин Җаббаровлар шушы авылда һәм тирә-яктан без бүгенге көндә дә 20 сумнан җыябыз диделәр. Инде алар билгеле инде аларның үзләренең мини заводлары бар. И теге таблицадан күргәнемчә инде башка районнарда бездән барыбер берәр сумга артыграк. Менә шушы Күрше Апас районында да, Тәш районында мин таблицадан карап әйтәм инде. Камытамагында сөтне сатып алу бәяләренең нигә түбән булуы сәбәпләрен киләсе тапшыруда ачыкларбыз. Ә бүген лейкоз авыруыннан котылу өчен алда ителгән таләпләрне үтәү бурычы тора. Бер сыер асраучылар бигрәк тә өлкәннәр малларын алыштыру белән мәшәкатьләнмәстә. Ә менә 3-5 сыер тотучылар кыенлыклардан тартынып тормас дип ышанабыз. Барыбер дә авыл көтүләрендә күпләп утлап йөргән малларны күрәсе килә бит.
Казандагы ветеринария академиясенә дә аграр университетка да укырга керергә теләүчеләр саны шактый. Тик менә укып кулларына диплом алгач кына шәһәрдә акчалырак эш табу җаен эзли башлыйлар. Моның сәбәбе аңлашыла да. Әлеге вазгыятьне үзгәртү өчен яшь белгечкә хуҗалыкның югары хезмәт хакы билгеләве һәм торак белән тәэмин итүе кирәк. Хөкүмәт үз ягыннан күтәрелеш акчасы хезмәт хакына өстәп түләүне бернинди хилафлыксыз үти. Быелның апрелендә аграр университетның 60 булачак агрономы практик үтәргә хуҗалыкларга җибәрелде. Май ахырында яна 200-гә якын студент авылларга кайтачак. Белемле яшьләргә ихтыяҗ зур хәзер. Хәтта аграр көллияттә укучыларны да чират торып чакыра хуҗалык җитәкчеләре. Ә менә студентлар үзләре практика чорында нинди фикердә соң? Нәкъ шул вакытта аларның киләчәккә булган ниятләре ныгыйда инде. Лаеш районы Нармынка хуҗалыгыннан безнең репортаж. Отышлыгы бер төрле, бер күләмдә. Шәр, дүртәр, шәр, икешәр килограмм. Хәзер халык шундый ала. Аннары зак саклана. Шуңардан отышлы. Узган ел кәбестәне озак сакларга туры килмәгән. Аның көздән бәясе дә югары иде, яңа елга тикле алып та бетергәннәр. Шуңа быел Нармынка хуҗалыгы кәбестә мәйданнарын 10 гектарга арттырган. Дөрес, совет чорында 300 гектар кәбестә иккәннәрен искә алсак, 60 гектар әллә ни күп тә түгел. Өстәвенә хәзер кул хезмәтенең күп өлеше механикалаштырылган. Апрель аенда бирегә аграр университетының 8 укучысы практик үтәргә кайткан. Алар хуҗалык өчен өстәмә көч. Кайткан яшьләргә квартира бирәбез, техника бирәбез, эшләргә генә кирәк. Жерне жаратсалар, самое главное, жерне жараттыра кирәк агрономнарга. Нары техниканы. Хәзер бит техника заманы, бөтен әйбердә техника белән эшләнде. Аны жаратсалар эшләргә була авылда. 4нче курс студенты Станислав Шихапов моңарчы Хәерби хуҗалыгында агроном булып эшләп караган. Азмы күпме бу эштә тәҗрибәсе бар. Кәбестәне ничек үстерү кулай икәнен дә чамалы юл. В каких-то моментах рассада выигрывает, каких-то вот... Кай вакыт үсенти итеп утыртсаң яхшырак була, кай вакыт орлыктан әйбәтрәк үсә. Бу инде елына карап, һава торышы ничек була бит. Елның ничек киләсен белеп булмый. Шуңа да 2 ысулны да кулланырга кирәк ди Станислав. Быел укуын тәмамлагач, ул бирегә эшкә кайтырга карар кылган. 3 бүлмәле йорт биргәннәр үзенә. 8 соты җире дә бар. 18 марттан бирле агроном булып хезмәт куя. Эш хакын 25 000 сум итеп билгеләгәннәр. Әле ул кырда эшләгәндә ортачакта икән. Бүген Станислав үсемлекләрне саклау белән мәшгуль. Я сюда вернусь, я уже здесь трудоустроился. Минем монда эшем бар. Өйдә булды. Гаиләбез белән күчеп килдек. 4нче көнен торабыз инде. Иләр Татарстан торак фондыныкы. Шуңа күрә әлегә арендалыйбыз. Киләчәктә Нармынка аларны сатып алырда эшчеләргә ләшер дигән өмет бар. Илнас Салахетдинов Кукмара районыннан 2нче курста белем ала. 24 апрель көнне бирегә килеп урнашканнар. Инженерлыкка укыса да, авыл хуҗалыгы хезмәтенең барлык төрен үзләштерергә кирәк дип саный. Төрле эшләр эшлибез, менә кәбестә утыртабыз, бодай чәчүдә һәм вакыт ягыштырда да катнашабыз, сортировкада. Инженер күрәсең, төрле эшләрне булдырырга тиеш. Кәбестә генә түгел, анда төрле эшләрдә дә катнашырга тиештер дип уйлыйм инде мин. Инженер була торгач. Студентлар мондагы шартлардан зарланмый, күңел биреп эшкә өйрәнә, аудитория тузаннарын куя. Яшәү бик әйбәт, үзебезнең монда күрше авылда торабыз. Үзебез 4 агроном килде һәм 4 инженер килде. Һәрберебезгә бүлмәләр, 4 егетләргә инде. Һәм ашау бик яхшы, 3 тапкыр ашаталар, шушы әйбердә Нармынкада үзәгендә. Калган үзебез пешерәбез. 50 кибеткә барып киләбез инде. Яшерен батырын түгел, диплом алган яшь белгечләрнең күбесе шәхси фирмаларга эшкә урнашу ягын карый. Шуңа да хуҗалыкларда белемле яшьләргә ихтыяҗ зур. Аларны 5 куллап көтәләр. Төпле белем алу өчен теория гына җитми. Аграр университет белемнәрне ныгыту һәм катлаулы тәҗрибәләр үткәрү өчен агробиотехнопарк оештырырга булган. Моның өчен урынның Нармынка хуҗалыгында алынуы табигый. 100 гектарның 10-сында бүген эш башланган инде. Университет монда вопросларны комплексно решать итә. Монда механизация да, агрономия гына түгел. Агрономия, конечно, барысы да земледелие, агрохимия, защита растения, селекция, семеноводство. Менә бары тармаклары да монда охватываться ителә. Аннан әле монда задумано теге генеральный планда бар, аны сатта закладывать итәргә. Ул күп еллык үсемлекләр белән, конечно, 1 елда эшләп ясап куеп булмый. Әле безгә монда базаны да әйбәтләп эшләп бетерәсе бик зур эшләр, күп эшләр.
Элек Казан янында тәҗрибә кыры булган уку йортының, әмма ул гына заман таләпләренә җавап бирми. Шуңа да яңасын оештырачаклар. Әлбәттә, беренче нәтиҗәләрне күрү өчен кимендә 5 ел вакыт кирәк. Биредә үткәрелә торган тәҗрибәләрдә федераль уку йортының фән эшлеклеләре дә катнашыр дип көтелә. Икенчедән, укучы студентларны авыл хуҗалыгына тартуда да әлеге паркның роле зур булыр дип фаразлый оештыручылар. Бейік җиңү көнендә Аксубай районында тагын бер батырның исеме мәңгеләштерелде. Яңа Ибрай авылында сугыш һәм хезмәт ветераны, Россиянең атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Батыршин Ирек Гариф улына һәйкәл ачылды. Батыршин Ирек Гариф улы Бейек Ватан сугышыннан җиңү белән әйләнеп кайткач та озак еллар авыл хуҗалыгы тармагында төрле оешмаларда җитәкче булып эшләгән. Айруча Үсәр колхозы рәисе булган елларын якташлары әле дә сагынып искә ала. Хуҗалык Яңа Ибрай авылы нәкъ шул елларда ныгыган, төзекләнгән. Һәйкәл кыеп сугыш һәм хезмәт каһарманы истәлеген мәңгеләштерү Ирек Гариф улының оныгы Тат Агролизинг акционерлык җәмгыяте генераль директоры Җиһаншин Азат Илдус улы ярдәме белән башкарыла. Оныклар бабалары турындагы данлы хатирәләрне шулай киләчәк буыннарга илтүче булганда батырлар мәңгелек. Эшләгән чорында 11 ел дәвамында ул шушы авылның йөзен үзгәртүгә, шушы авылда яшәүчеләрнең тормышын яхшыртуга үзенең фидакар тормышын биргән кеше. Һәм шушы авыл кешеләрен чын күңелдән яратучы кеше иде ул. Кайчандыр без галәмнең нәрсә икәнен дә күз алдына китерә алмый идек. Ә бүген ул тудырган мөмкинлекләрне дөрес итеп кулланырга өйрәнеп киләбез. Озакламый бөтен эш тә автоматлаштырылыр дип көтелә. Бу юнәлештә актив эш алып барыла. Бигрәк тә яшьләр әлеге тема белән кызыксына. Яңа технологияләр авыл хуҗалыгы эшен ничек җиңеләйтә аласың? 15-16 майда Казан Аграр университетында Агро-НТ конкурсының икенче этабы узды. Бәйгедә катнашырга дип Татарстан, Башкортстан, Ульяновский һәм Пермь өлкәләреннән укучылар җыелды. Конкурс 4 этаптан торачак. Барлыгы 3000 укучы бәйгедә катнашырга теләк белдереп гариза җибәргән. Икенче турга аларның нибары 200 генә үтә алды. Информатика дәресендә безгә апа бу конкурста сөйләгән иде һәм шундый мавыгып киттек, безгә бу бик ошады һәм шуннан соң тест ясадык һәм монда килдек. Беренче өлеш читтән торып биремнәр эшләүдән гыйбарәт. Барлык катнашучылар да тест үтеп үз белемнәрен тикшерделәр. Икенче этап өчен исә кул хезмәте дә таләп ителә. Катнашучылар өчен махсус лекциялар укыдылар, үз юнәлешләре белән якыннанрак таныштырдылар. Алга таба робот төзергә, безнең план буенча робот төзү һәм аны яхшылап төзеп, иртәгә конкурсны җиңү. Катнашучыларга 4 номинациядә белемнәрен сынап карарга мөмкинчелек бирелде. Агроробот юнәлешендә авыл хуҗалыгы техникасын автоматлаштыру өстендә эшлиләр. Агрокоптерны сайлаучылар пилотсыз очу аппаратларының кулланышын өйрәнәләр. Агрометео һава торышын алдан дөрес итеп фаразлау да актуаль хәзер һәм агрокосмос авыл хуҗалыгында галәм тудырган мөмкинчелекләрне куллануны өйрәтә. Целью данного конкурса является Әлеге конкурсның максаты яшьләрне кичкенәдән үк авыл хуҗалыгы тармагына җәлеп итү, кызыксындыру. Һәм әлбәттә, анда кулланыла торган яки киләчәктә кулланылачак яңа технологиялар белән таныштыру. Конкурс бары тик авыл мәктәпләренең 5-11 сыйныф укучылары өчен генә оештырылды. Авыл балалары бу өлкәне тирәнтен үзләштерергә тиеш. Дөрестән дә катнашучылар зур теләк белән эшкә тотындылар. Миңа бу конкурс бик ошады. Мин быел беренче тапкыр бу конкурска килдем. Ләкин аны шундый ныклап әзерләнгәннәр аңа. Менә мин беренче тапкыр бу конкурста җиңүче булдым. Миңа бик ошады. Балалар бәйгегә зур өметләр баглый. Берәүләр үз белемнәрен арттырырга, яңа технологиялар белән танышырга килгән булса, икенчеләр җиңүсез кайтып китәргә җыенмый. Бу конкурслар кирәк, чөнки киләчәктә инде хәзер бөтен дөнья битендә бөтен җир роботлар белән бәйле булыр, бөтен тармаклар буенча да бит инде роботлар белән хәрешләрләр. Һәм инде балалар өчен бу яктан инде белемнәр бик тә кирәк дип уйлыйм. Бәйгенең беренче көнендә катнашучылар үз-үзләрен күрсәттеләр. Һәр бала үзе сайлаган номинациядә әзерләнгән биремнәрне эшләде. Икенче көн исә җиңүчеләрне бүләкләү белән үтте. Барлык катнашучылар да бәйрәм концертында күңел ачтылар. Конкурсны оештыручыларның төп максаты яшьләрне авыл хуҗалыгы эше белән кызыксындыру. Бу юнәлештә аерым программалар эшләп килә. Шулай ук авылда яшь белгечләргә ярдәм итү чаралары да каралган. Порядка 4 видов стипендий только существует. Авылда эшләргә теләүче яшьләр өчен 4 төрле стипендия каралган. Шулай ук бүген уку йортын тәмамлап, авыл хуҗалыгы оешмасына эшләргә кайтучы белгечләргә акчалата ярдәм, ягъни 500 мең сум бирелә. Аннан кала хезмәт хакына ай сайын 11 мең сум өстәлеп барачак.
Agro-NT бәйгесе күпмедер дәрәҗәдә үз максатына ирешкәндер. Балалар арасында үз проектларын чын күңелдән башкарып, алга таба да бу өлкәдә эшләп карарга теләк белдерүчеләр бар. Туган жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Оның чираттағысын рус тілінде Гүзәл Хөсәйінова алып барачак. Ә без 31 май кешендә очрашырбыз. Языгыз, шалтыратыгыз. Исәнлектә күрешик.